Хәзер яңалыклар чыгарылышын дәвам итү өчен сүзне коллегам Идел Кыямовка бирәм. Ул бу атнада республикабызның мәдәният оешмаларында узучы спектакльләр, күргәзмәләр, концертлар һәм премьералар белән таныштыра. 16 ноябрьдә Камал театрының кече залында «Хуш авылым» спектакле авторы һәм режиссеры Айдар Жаббаров. Ул бит авыл физик яктан түгел, авыл бит ул өйләр түгел, кешеләр һәм кешеләрнең ничектер авылның тарихы диләр, ул бит авылның тарихын тоже кешеләр ясый һәм гомумән миңа ул кешеләрнең тарихлары кызык булды. Авылның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәгенә төшенәсе килде. Испан болеросы белән Аргентина тангосы ничек яңгырый, әрмән һәм грузин музыкасы безне нәрсә белән таң калдыра, чардыш һәм рок-н-роллны кайда һәм ничек бииләр. Әлеге кызыклы музыкаль сорауларга җавапны 16 ноябрьдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең концерт залында тыңларга мөмкин. Концерт дөнья халыклары музыкасы дип атала. Татарстан дәүләт камера хоры җырлый торган Татарстан дип аталган проекты белән республика районнарына гастрольгә чыга. Ул яшьләргә юнәлтелгән, аларның мәнфәгатьләрен исәпкә ала. Концертларны Пушкин картасы буенча карарга була. Концерт программасына татар халык музыкасының иң яхшы үрнәкләре, уникаль автор аранжировкалары, дөнья классикасы үрнәкләре кергән. 17-18 ноябрь көннәрендә Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театрының 85 еллыгына багышланган тантаналы кичә була. Он 18 ноябрьдә Казан Кремлендәге Хәзинә милли сәнгать галереясендә Татарстан Республикасы рәссамнар берлегенең 85 еллыгы уңаеннан яңалыклар һәм традицияләр дигән күргәзмә ачыла. 19 ноябрьдә Чүпрәле районы мәдәният йортында Буа Татар дәүләт драма театры Искәндәр Сиражи әсәре буенча сәхнәләштергән Тәүбә спектаклен күрсәтә. Тәүбә спектакле тәүбәгә килү, гафу итү һәм өмет турында. Монда сүз намус, абруй, шәфкатьлелек кебек төшенчәләр турында бара. Бу барыннан да элек хәзерге заман, кешеләр турында. Әсәр безнең ата-бабаларыбыз кичергән вакыйгалар белән бергә үрелеп бара. Бу спектакль ул тәүбә турында, гафу итү турында. Ни өчен кеше тәүбәгә килмичә максатына ирешә алмый? Ни өчен балаларыбызның бәхете әти-әниләребезнең кылган гөнаһларына бәйләнгән? Менә шушы сорауларга сез безнең спектакльдә җавап таба алачаксыз. Шуңа күрә килегез, рәхим итегез. Без инде үз чиратыбызда сезне түземсезләнеп көтеп калачакбыз. 20 ноябрьдә Әкият Татар дәүләт курчак театрында Әлфия дигән спектакль әсәрне сәхнәгә Илгиз Зәйниев куйган. Ул мәшһүр җырчы Әлфия Авзаловның иҗатына багышланган. Карасам да карап туймыйм, Идел буе каеннарына, алар җитәкләшеп яланaya, чыга төсле Идел ярына. 20 ноябрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында София Гобәйдуллина исемендәге Конкордия 11-нче халыкара заманча музыка фестивале уза. Бүгенгә менә шулар: мәдәниятле халык, бай халык, мәдәният, сәнгать казанышларын, гореф-гадәтләр, йолаларны яхшырак белим дисәгез, театр, концерт, күргәзмә залларына рәхим итегез.